Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсен Галиева, исәнмесез. Бүгінгі шығарылышның төп темалары. МЧС хезмәткәрләре килеп, янгынны сөндереп киткәннән соң иртәнге 5-тә кухня өлешендә янәдән пожар чыга. Мунча һәм йорт янган. Янгын сөндерүчеләрнең кичәге кише борчулы узган. Бу циклдагы беренче очрашу иде. Алга таба алар тагын 3 булачак. Киләсе ачык остаханәләрдә узачак һәм ул моторлык темасына багышлана. Аң турында әңгәмә. Әлмәттә яшәү сәнгате фәлсәфәсе проекты старт алды. Бейік Ватан сугышында иңдәшсез батырлыклар күрсәткән Советлар Союзы геройлары, үзенең интернациональ бурычын үтәгәндә батырлык күрсәткән Россия герое. Күренекле шәхесләр. Азнакайда җирлектән чыккан каһарманнар хөрмәтенә багышланган чара узды. Он 16 мартта Әлмәттә бер юлы 2 янгын теркәлгән. Берсе Җәмит Рәхимов урамында, онда мунча янып бетә. Икенчесе Тельман урамы 38 адресы буенча. Соңгы янгынның детальләре турында тулырак хәбәрчебез Алсу Әхмәтҗанова белә. Әлеге йортта бу көнгә кадәр өлкән яшьтәге гаилә яшәгән. Янгын чыккан вакытта йортта ир-ат кына була. Аның тормыш иптәше бу төнне кызында куна. Ут иңелек кухняда чыга, аннары ялкын үй түбәсенә күчә. Янгынның гомуми мәйданы 72 квадрат метр тәшкил итә. Янгын сөндерүчеләр эшләп тору сәбәпле якын тирә төзелешләргә күчми кала. Мы выскочили, и тут сразу воспламенение пошло. Без йөгереп урамга чыктык. Янгын сөндерүчеләр килеп тиз арада эш башладылар. 4 янгын машинасы, 2 ашыгыч ярдәм машинасы килгән иде. Төнгө бердә алар янгынны сөндереп бетерде. 4 машины было. 2 скорые, 4 машины пожарные. И, в принципе, в час 10 уже закончили. В час 10 я уже зашел домой к себе. Уже закончили. Янгын вакытында гадәттән тыш хәлләр хезмәткәрләре 76 яшьлек йорт хуҗасын уттан саклап кала. Коткаручылар аны саф һавага чыгарып табибларга тапшыра. Күршеләр әйтүенчә, әлеге йортта бүген 2 тапкыр янгын чыга. Аның беренчесе 23 сәгать 20 минутта булса, МЧС хезмәткәрләре килеп, янгынны сөндереп киткәннән соң иртәнге 5-тә кухня өлешендә янәдән пожар чыга. 2026 елның 16 мартында 23 сәгать 29 минутта Татарстан Республикасы Әлмәт шәһәре Тельман урамы адресы буенча шәхси торак йортта янгын чыгу турында безгә хәбәр килде. Янгын сөндерүчеләр бу урынга килеп җиткәч, йорт түбәсе астыннан калын төтен чыга торган булган. Янгынның сәбәбе әлегә төгәл билгеле түгел. Эш фаразлаулары буенча янгын электр җиһазларын монтажлау кагыйдәләрен бозу аркасында чыккан булырга мөмкин. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре халыкны тагын искәртә. Электр чыбыкларын монтажлауны белгечләр генә башкарырга тиеш. Җиһазларның торышын даими тикшереп торырга кирәк. Бу очрак һәрберебез өчен өйдә инженер системаларын тикшерергә җитди сәбәп. Алсу Әхмәтҗанова, Олег Павлов, яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Хукукларыңны белү, үзеңне якланган итеп хис итү дигән сүз. Әлмәттә уңайлы юридик мөхит исемле зур проектның чираттагы этабы узды. Татарстан профсоюзлар федерациясенең бу инициативасы берничә ел инде уңышлы эшләп килә. Әлеге очрашу Татнефть профсоюз ярдәме белән оештырылды. Очрашуның максаты гади генә киңәш бирү түгел, хезмәткәрләр, профсоюз активы һәм җитәкче арасында тире диалог булдыру. Хезмәт кенәгәләрен, сатып алу килешүләре һәм башка документлар, бу кәгазьләр көннең төп материаллары. Каталлы сораулар буенча килүчеләргә Татарстан Республикасы профсоюзлар федерациясенең әйдәп баручы белгечләре ярдәм күрсәтте. Республиканың әйдәп баручы хокук инспекторлары катлаулы хәлләрне аңларга ярдәм итте. Татнефть профсоюз оештыру көче аркасында катнашучылар хезмәт хокукы һәм социаль гарантияләр турында актуаль мәгълүмат алды. Работник будет выполнять работу, которая не в соответствии с его должностной инструкцией, с его функционалом в трудовом договоре. Юристларга ярдәм сорап, һәркайсы үзенең катлаулы проблемасы булган хезмәткәрләр мөрәҗәгать итте. Күрсәткечләр буенча еш кына хезмәткәрләр матди сораулар буенча аңлатма сорый.
Это размер оплаты труда, это своевременная выплата. Бу хезмәт өчен түләү күләме, хезмәт хакын, отпуск суммаларын эштән киткәндә исәп хисапларны вакытында түләү. Шулай ук хезмәт һәм ял режимнары, туклану тәнәфесләре һәм еллык яллар мөһим. Монда да бәхәсле сораулар туа. То есть начало рабочего дня, окончание рабочего дня, это перерывы для отдыха и питания, это, конечно, ежегодные оплачиваемые отпуска. Здесь тоже возникают спорные моменты. Көндәлек эшчәнлекнең хокукы якларына, хезмәт регламентларын үтәүгә аерым игътибар бирелде. Юристлар шәхси гражданнар бәхәсләрен кредитлаудан алып милкәти мөнәсәбәтләргә кадәр аңларга ярдәм итте. Мондый формат теләсә нинди аңлашылмаучанлыкларны башлангыч чорда ук юк итә. Я говорю, работники подошли, вот даже в интересах работника, как бы, я вот не знаю, как себя повести, если... Ешкына хезмәткәрләр үткен сорауларны турдан-туры бирергә теләми. Мондый очракта профсоюз лидеры ике якны тоташтыручы буын булып тора. Очрашуларның төп принципларының берсе тулы конфиденциальлек. Валентина Мәүлетбаева билгеләп үткәнчә, эксперт ярдәме гадәти хезмәт ситуацияләренә яңача хокукый күзлектән карарга мөмкинлек бирә. Лариса Ивановна детально, предметно мне ответила на мои вопросы. Лариса Ивановна минем сорауларга тулысынча җавап бирде. Хәрәкәт векторын билгеләде һәм алга таба нәрсә эшләргә икәнен аңлатты. Бу эшне дәвам итеп күбрәк кешене җәлеп итәргә кирәк. Профсоюз әгъзалары актив сорарга, белергә һәм үз мәнфәгатьләрен якларга тиеш. Что члены профсоюза активно должны приходить, спрашивать, узнавать и свои права отстаивать. Татнефть профсоюз искә төшерә. Хокукый ярдәм һәр хезмәткәргә дә ачык. Мондый очрашулар тыныч, ышанычлы шартларда эксперт киңәше алу өчен яхшы мөмкинлек. Әлбәттә, яшәү сәнгате фәлсәфәсе исемле проект старт алды. Фәлсәфи психологик лекцияләр циклы аңь, матурлык, яхшылык һәм яманлык табигаты, шулай ук мәхәббәт мәсьәләләренә багышлана. Аңь нәрсә ул? Сократтан когнивистикага кадәр темасына беренче очрашу үзләрен яхшырак аңларга теләүчеләрне җыйды. Бош мие турындагы заманча фикерләрне һәм практик психологияны берләштергән лекцияны безнең төшерү төркемендә күрде. Психоаналитик, психотерапевт Динара Сафиуллина аудиториягә вакыт эчендә уникаль маршрут тәкъдим итте. Сократның беренче сораулары, Платон һәм Аристотель идеяләре, Зигмунд Фрейдның революцион ачышлары һәм заманча концепцияләр. Катнашчылар мең еллар дәвамында кеше аңы турындагы күз аллауның ничек үзгәрүен күзәтте. Это все про наши ипостаси жизни. Если человек сможет себе сформулировать ответ, это очень сложно, но если он сможет сформулировать ответы, он поймет себя глубже. Почему он живет, какие цели он преследует по жизни. Он себя познает, а в этом самое ценное. Спикер кешене шәхес буларак нәрсә билгели, дөньяны һәм башка кешеләрне кабул итү механизмнары нинди икәнен аңлатты. Тыңлаучылар безнең психиканың өлеше көндәлек карарларга, гамәлләргә һәм хәтта бәхет тойгысына ничек йогынты ясавын белделәр. То есть он непонятная фигура, философская категория, но идея Бога в Средневековье была самой понятной. Такой у нас парадокс. Наталья Столбова 11 яшеннән бирле Россия дәүләте тарихы белән мавыга. Үз сорауларына күп җавапларны фәлсәфә һәм психологияны өйрәнү нәтиҗәсендә тапкан. Лекциягә махсус Түбән Камадан килә. То есть философия – это наука, научное исследование, соответственно... Философия ул фәнни тикшеренүләргә нигезләнгән фән. Шулай ук хәзер психологиядә фәнни тикшеренүләр нәтиҗәләренә нигезләнә. Шуңа күрә минем өчен бу очрашу кызык булды. Мондый чараларда мин сорауларыма җаваплар табам. Аеруча бу юнәлештә ниндидер белемнәр инде булганга, алар тагын да нәтиҗәлегә әйләнә. Какие-то определенные знания в этом направлении, то еще больше интересно и еще больше хочется познать. Әгәр очрашуның беренче яртысы аңның тарихына багышланган булса, икенчесендә катнашучылар үз-үзеңне танып белү практик күнегү ясадылар. Алар үз тормышларындагы рольләрне күзәттеләр һәм аларның һәрберсендә канәгатьлек дәрәҗәсен билгеләделәр. Фәлсәфи психологик проект Татнефть компаниясе гранты белән гамәлгә ашырыла. Бу циклдагы беренче очрашу иде. Алга таба алар тагын 3 булачак. Киләсе ачык остаханәләрдә узачак һәм ул моторлык темасына багышлана. Осун Риева, Лия Муратова, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Bilgenibizçe 2026 yıl ilimiz küleminde Xalqlar Birdemligi Cemhuriyetimizde harbiy batırlıq hem hizmet fidakarligi yılı bularak bilgilep ötüle. Bu oңайdan Aznaqay rayonunda da köp türlü tematik şoralar, ışıraşular, edebi muzikal kişiler ıştırıla. Şunday şoralarının birisi jirlikte üsüp şıkkan körnekli şahıslar, geroylar hürmetine bağışlap ötkerildi. Batırlıq içinde, hizmet içinde medal bir metaldan kıyıla deb isimlengen şora hakkında tulrak alдағы materialda. Bugün Aznaqaylılar özünün 4 Sovetlar Soyuzu, bir Россия геройы, 8 социалистик hizmet geroylары bilen gururlanıp yaşay. Onlar için şahar uğramında Geroylar Aleyhisi suzulgan. Büyük Vatan Soğuşunda indersiz batırlıklar көрсеткен Sovetlar Soyuzu geroylары, özünün internasyonal buruşunu ötegende batırlık көрсеткен Россия geroyu, tırış hizmetleri bilen zor jingüler yollagan sotsialistik hizmet geroylarının yüzleri urun olganında. Олар узган donlı сугыш һәм хезмәт юллары һәркемгә аеруча яшь буынны ватанпәрвәрлек рухында тәрбияләүдә үрнәк булып тора. За отвагу и мужество, проявленные при форсировании реки Южный Буг, красноармеец Иван Никитин был удостоен высокого звания Герой Советского Союза. Тарихка күз салсак, 1941-45 еллардагы сугыш вакытында илебез үзенең 27 миллион кешесен югалта. 1700 шәһәр һәм бистә җимерелә, 70 меңнән артык авыл яндырыла, 32 мең предприятие шартлатыла. Соннар тетрәндерә. Сәхнә түреннән геройлар турында истәлекләрне яшь армиячеләрдә яңартты. Файзулла Аглиддинов үзенең истәлекләрендә шулай яза. Min 1915 yılının 5 Mart'ında Aznaqay rayonunun Bölek ağında doğanmın. 1936 yılda Sovet armiyasına alındım. 1938 yılda Hasan Kulü'nde Yapanlar bilen körəşip, 39 yılda doğan oğluma qayıttım. Bu künni tamaşa залында мәктәп укучылары, педагоглар, сугыш чоры балалары, ветераннар активы, район җитәкчеләре катнашты. Һәр төбәк батырлык, каһарманлык үрнәге күрсәткән, намуслы, фидакар хезмәт нәтиҗәсендә данланган геройларын искә ала. Алар белән горурлана. Ә мондый очрашулар һәркемне гражданлык җаваплыгы турында уйланырга тагын бер кат мәҗбүр итә. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Birden sınıf sirleri Respublika Ota-Analar Komiteti bәйгесе. Бөгелмәдә узган зона ярышында Татарстанның көньяк чыгышындагы укучыларны, ата-аналарны берләштерде. Шураның Мәгариф һәм фән министрлыгы оештырган. Иң яхшылар исемен алыр өчен 5 район командасы көрәшә. Бу бүлмә Әлмәт, Азнакай, Баулы, Ютазыдан килгән балалар һәм ата-аналар. Катнашучыларга үзләренең талантларын һәм бердәмлекләрен күрсәтү мөһим. Һәр команда иҗади номер әзерләгән, шулай ук сыйныфның якты тормышын чагылдырган портфолио тәкъдим итә. Иҗат күргәзмәләре дә бар. Мероприятие данное проводится уже. 10 ел инде бу конкурсны тәрбия мөхитенең бердәмлеген, мәктәп һәм ата-аналарның үзара хезмәттәшлеген формалаштыру максатында үткәрәбез. Быел иҗат номеры хәрби батырлык һәм хезмәт фидакарлыгы елына багышланган. Бәйгеләр Әтнә, Менделеевск, Минзәлә районнарында узды инде. Бүген Бөгелмәдә, иртәгә Чирмешән районында булачак. Приветствуем всех вас, от души наш дружный класс сегодня. Бердәм сыйныф серләре үз тәҗрибәң белән уртаклашу, үзеңнең табышларың һәм инновацияларың турында сөйләү, ата-аналарның балалары белән бергә сыйныфны чын гаилә итеп күрсәтү мөмкинлеге ул. Бәйге башка ата-аналар комитетларыннан яңа идеялар белү, тәҗрибә уртаклашу һәм файдалы танышулар булдыру өчен менә дигән мөмкинлек. Баулының 7нче мәктәбе командасы үз инҗеләрен тәкъдим итте. Бу Татарстанның 7 инҗесе турындагы риваять белән бәйле. Нам выпала огромная честь Безгә иң тату сыйныф бәйгесендә катнашу һәм әлбәттә искиткеч күргәзмә күрсәтү һәм сыйныф инҗеләрен тәкъдим итү насыйп булды. Бездә иң актив сыйныф мәктәп тормышында да, мәктәптән тыш эшләрдә дә катнашабыз. Һәр укучы үз мавыгуы белән шөгыльләнә. Без һәрвакыт барысында хуплыйбыз. Ата-аналар комитетының бердәм сыйныф серләре бәйгесендә катнашуы мәктәп коллективында үзара ышаныч һәм ярдәм атмосферасын ныгытуга ярдәм итә ди белгечләр. Зона этабында җиңүчеләр бу Бөгелмә шәһәренең 1нче мәктәбе бердәм сыйныфы Ярчалыда узачак ярым финалга юллама алды. Айсылу Миннибаева, Ямьяхин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Әлмәтлеләр ипидән квас ясарга һәм микроорганизмнар белән эшләргә өйрәнделәр. Ачык остаханәләрдә Биотех Underground исемле биотехнологияләр лабораториясе ачылды. Лабораторияның беренче очрашуы икмәккә һәм аңа икенче тормыш биргән мөмкин булган вариантларга багышланган иде. Оештыручылар теорияны һәркемгә аңлаешлы практика рәвешендә тәкъдим итте. Это будет наш вкусный хлеб. Биотехнологиялар дөньясына чумганчы кунаклар ясау, куллану, эшкәртү циклы символы итеп духовкага пешерергә ипи куйдылар. Оештыручылар үз алдына зур бурычлар куя. Лаборатор очрашулар сериясе аша калдыкларны яңа ресурсларга әверелдерергә һәм шәһәр халкының фикерләвен бер линияләдән цикллы итеп үзгәртергә телиләр. Поддержка локального сообщества – это вообще база всей циклической... Локаль бергәлеккә ярдәм ул гомумән барлык циклик икътисадның базасы. Мин яңа белем ирекле һәм аңлаешлы булырга тиеш дип саныйм. Һәм үземнең лабораториядә шуны күрсәтәм дә. Без микроорганизмнар дөньясын өйрәнәчәкбез. Бу белемнәрне кешеләр кухнядә гына түгел, бакчаларда яшелчәләр үстергәндә һәм гомумән көндәлектә куллана алачак. Меңләгән еллар элек безнең бабаларыбыз да шулай эшләгәннәр. Шушы күнекмәләрне кешеләргә искә төшерергә телим. И не забывали эти навыки, которые на самом деле с нами со времен самых начальных, тысячи лет назад. Катнашчылар ипинең тарихы, нинди төрләре булуы һәм гасырлар дәвамында рецептураларның ничек үзгәрүе турында да белделәр. Бу аларга гадәти продуктка яңача карарга ярдәм итте. Альбина Зиннурова өчен икмәк ризык кына түгел, ә гаилә тарихының бер өлеше. Безнең әни гомер буе ипи пешерде. Ашларга, менә Коръән ашларына, мындай ашкамы, әнине көтеп алалар, потому что ул ипи белән киләдер. Ипи аның непростой буладыр. Оның ипи, конечно, на дрожжах, вот, ашык нидән, камырдан әйбит. Но ул пешерәдер олы казанда, ничек аның ул пешкән. Альбина ханым инде үзе дә 7 ел ипи пешерә. Көндәлеккә дә, бәйрәмгә дә, теләүчеләрне дә өйрәтә. Очрашуга килгәннәрне 6 төр оннан пешергән икмәге белән сыйлый. Өйдә генә утырмагач бер ипине пешерүгә 24 сәгать тирәсе вакыт китә ди. Аллага шөкер, шәһәрдә безнең пенсиядагы кешеләргә шундый күп төрле занятиялар, что минем көнем башлана Отнам расписан. Ипине ничек пешерәм, иртән заквасканы куям яңартып, обедта кайтырга булса тагы яңартам, кичкә мин аны күтәрәм, холодильникка алам, иртәнге 5-тә 6-да торып пешерәм. Биотехнолог сүзләренчә, азык-төлек калдыклары кыйммәтле ресурс. Микроорганизмнар ярдәмендә ферментация процессларын башлап җибәрү мөмкин. Мәсәлән, ипи калдыкларына файдалы һәм тәмле квас ясарга була. Эксперт җитәкчелегендә катнашучылар каткан ипидән әлеге эчемлекне әзерләүгә кереште. Это не только люди в халатах где-то там далеко. Наука это здесь сейчас. Ее можно потрогать пальцами, понюхать хлебом и все это ощутить. Поэтому мне очень интересна именно эта лаборатория. Алда катнашчыларны тагын 3 очрашу көтә. Алар биотехнологияләрне үзләштерүне дәвам итәчәк. Чәй гөмбәсе турындагы очрашу ачык остаханәләрдә 28 мартта кичке сәгать 4-тә планлаштырылган. Асан Риева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Лучи Әлмәт телекомпаниясе. Бүгенге шулар иде, мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.